Тапшыруның алдагы котлау сәламе кабат иске куладка бистәсенә аша. Бүген үзенең 16 яшьлек матур туган көнен батыр егет Хайров Илназ Рамил улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Рамил, әнисе Розалия, әбисе Румия, бабасы Рәшид, сеңлесе Азалия котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балабыз гаиләдә иң өлкәне булып туды. Кечкенәдән үк бик тырыш булып үскән улыбыз башлап балалар бакчасында, аннары яратып мәктәпкә йөрде. Әйтергә кирәк, замана таләпләре шундый булганга, алар бары 2 яшь вакытында без әбисенә ышанып Мәскәүгә эшкә чыгып киткән идек. Мәрхүмә Гөлсинә апасы һәм Румия әбисенә без бик рәхмәтле. Килеп киткән араларда алар әнисен дә, әтисен дә алмаштыра алдылар. Ул да йөзебезгә кызыллык китермәде. Тырышып укыды, апа-әбисен тыңларга ашыкты. Мәктәпне тәмамлап Сызрань шәһәренең медицина колледжына укырга керде. Лабораторная диагностика факультетының бүгенге көндә ул инде студенты. Балабыз бик сабыр, тыйнак, олы җанлы. Шуңадыр үз гомерен медицина белән бәйләргә теләк белдерде. Без дә каршы килмәдек. Айрыша абыемның укырга киткән вакытларында мин сагынам, дип дәвам иткән хатны Азалия. Абыем бит ул минем иң якын кешем. Без аның белән гел бергә. Нәрсә булса да мин иң беренче анарга барып сөйли торган идем. Серләремне дә аңа ачып бирергә хәзер тордым. Хәзер әлбәттә юксынам. Кайткан вакытларын бәйрәм сыман көтеп алам. Татлы алмабыз. Бүгенгегә күзләребез тимәсен. Биргән хәер фатихаларыбыз белән алга карап, нык адымнар белән атла. Безнең горурлыгыбыз дип атарга сине мөмкинлек булсын. Кадерлебез безнең, яраткан улыбыз. Бүген сиңа 16 яшь тула. Бу тормышның, гомерләрнең иң дәртле, иң гүзәл мизгеле. Киләчәктә барлык алдыңда куйган хыял максатларыңа ирешеп, тормышыңда тынычлык, бәрәкәт тантана итеп яшәргә насыйплар булсын. Укуыңда казанышларың биек булсын. Онытма, төрле чакта да сиңа терәк булып торырга без хәзер балабыз. 16 яшь тула бүген иң якын кеше безгә. Шуңа күрә микән әле шатлыклы бүген безгә. Дәртле һәм канатлы чагың, дөрләп кенә яшисе, бу дөньядан ямен табып, тәмен татып яшнисе. Синең белән гомер буе булса идек бәхетле, яссын 100-гә кадәр яшәп тоергалы рәхәтне. Юлларыңда синең зинһар киртәләр очрамасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт өегезне тапмасын. Котлап туган көнең белән олы бәхет телибез. Синнән дә кадерлерәк кеше безнең өчен юк дибез. Хөрмәтле Илназ Раминович, туган көнең котлы булсын. Якыннарыңның сайлаган музыкаль бүләгендә кабул итеп ал иде. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр
шулай. Син дип диләр, син бит